Бүтін Россия телевизион марафонында премьерны күтәбіз. Бұл күннәрдә безнең телерадиокомпания Бүтін Россия дәүләт телерадиокомпаниясының уаттан нәрсәдән башлана фестиваль финалистлары өчен клиплар төшерә. Татарстаннан округ этабында 3 кеше чыгыш ясый. Бу 2 коллектив һәм танылган башкаручы. Казан урамнарында көтелмәгән кадрлар турында киләсе сюжетта. Так, стоп. Бежали. Не, заново. Соңгы 30 елдагы иң салкын май һәр кадрга иҗады якын килүгә рухландыра. Урамда нибары 5 градус җылы. Кызлар җиңел сарафаннарда төшерү процессы бик көчле бара. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе коллективы башкаруындагы пароход җырында кара төстәге суднолар, җылы курткалар һәм ишегән артистлар кебек кадр артында калды. Экранда Казансу яр буеның һәм Идел киңлекләренең матурлыгы, бигрәк тә бу клипта мәхәббәт линиясе аерылып тора. И хоп! Клипта төшү өчен финалга чыккан Алсу Зайнетдиновага образларын 3 тапкыр алыштырырга туры килде. Һава торышының үзгәреп тору комачаулады. Шулай да чыгышы алкышларга күмелде. Нурлы Казан, кояшлы Казан җырлары яңгыраган вакытта матур итеп кояш калыкты. Алсу очраклы гына узып китүчеләрнең дә кәефләрен күтәрде. Казан урамнарында мондый матур кадрны көн саен күреп булмый шул. Güzel Kazan Олда иҗади процесс, әлеге кадрларны монтажлау һәм эфирга әзерләү. Казан мәдәният институты хоры һәм солистлары башкаруында Татарстаннан «Мин яратам сине, Россия» дигән җырда Бүтін Россия марафонында яңгыраячак. 12 июньдә аларны бөтен ил күрә ала. Ватан нәрсәдән башлана дигән уникаль телемарафонны TRT-TV сайтыннан да карарга мөмкин. Ләлә Зайнуллина, Диана Василова, Ринат Сахибгареев, Татарстан яңалыклары.